Безгә тыныч тормыш китерүче солдатларның берсе син, бабам. Дәһшәтле сугышка япь-яшь килеш, курыкмыйча барып кергәнсең. Ул китергән үлем, газапларны үз күзләрең белән күргәнсең. Син сугышның ахырына кадәр дошманнарга каршы көрәштең. Машинаңда ут коралы ташып, бар сугышчыларга өләшкән. Сугышта күп тапкыр үлем белән күзгә күз очраштым дия идең. Шуңа күрә син тыныч тормышның кадерен дә бик нык белә идең. Балаларың, оныкларыңны син гел бердәм булырга өндәдең. Без сугышта бердәм булып кына җиңү яулый алдык дия идең. Син үлсәң, Энҗе, бик зур рәхмәт. Үскәнем, бик зур рәхмәт, 1 минут узды. Бу инде